Исәнмесез, эфирда татарлар тапшыруы. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Иске Пенәгәр авылы горурлыгы мәчетенә 180 ел, Киров өлкәсенә юлыбыз. төбәкләрдәге татар авылларында еш булабыз. Аларның төзеклеген, матурлыгын күреп, күңел сөенә. Милләттәшләребез өчен горурланып куясың. Кайда яшәсәләр дә, алар үз йөзләрен саклый. Бүген юлыбыз Киров өлкәсендәге шундый салаларның берсе Иске Пенәгәргә. Анда яшәүче милләттәшләребезнең безнең белән уртаклашыр шатлыгы, әйтер сүзе бар. لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله استثقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة. Иске Пенәгәр авылында зур вакыйга мәчетнең 180 еллыгы. Аның тарихы 1835 елларга барып тоташа. Бүген инде Аллаһ йорты яңа төсмер алган. Ә менә манара 180 ел элек нинди булган булса, бүген дә шундый ук халәттә калган. İmanlara oy urağım karşı idi kıyblağa. Сәбит буласы елларында да манаралар кескән вакытта да бу мәчетнең манарасы киселмәгән. Сәбит чоры вакытында шушы мәчетебез иске өлешендә ашлык саклау орыны итеп сакланган. Ә инде бер залында безнең картларыбыз җыелып үзләренең гыйбадәтләрен дәвам иткәннәр, иске өлешендә подвалында яшелчә саклаганнар. Шул сәбәпле безнең мәчетебездә сакланып калган. Төрле чорлар, вакыйгалар шаһиты бу мәчет. Зияддин хәзрәт Аллаһ йортында инде 9 ел имам-хатиб вазифаларын башкара. Тарих белән кызыксына. Гыйбадәтханә турында китап бастырып чыгарган, фильмда эшләгәннәр, 5 вакыт намазда торгызылган. Һәм иң мөһиме, без хәзер яшьләр белән тыгыз элемтәдә ди Зияддин хәзрәт. Авылның 40-ка якын баласы иман дәресләренә йөри. Балаларны тарту өчен иң элек кызыксындыру чаралары кирәк. Иң беренче дәресләребез вакытында без аларны төрләндерәбез. Интернет һәм компьютер аша уздырабыз. Дәресләрне икенчедән аша ишү оештырабыз. Һәрбер бәйрәмнәрне мәчеттә уздырырга тырышабыз. Һәм балаларны тагын мен кызыксындыру чарасы итеп, аларга мәчеткә йөргәннәренә баллар куеп барам. Шул балларга алар үзләренә теләгән дини әйберләр алалар. Мәчеттә бүген уку, намаз өчен барлык шартларда тудырылган. 2006 елда төзекләндерү эшләре башкарылган. Авыл халкы эшкуарлар ярдәме белән оештырылган ул. Здесь мечеть обратилась, Пенегерская, с помощью отсыпать как дорогу, здесь подъезд немножко подремонтировали. Ну и печатная вся продукция тоже как бы обратились. Это, я не считаю, что это зазорно, нужно помогать друг другу. Алла рахмәтләр яуса хәзрәтебезгә, бик тырыша, бик була. Аллага шөкер, үзебез дә бик каты тырыштык. Эшләшергә дә, тырышырга да, акча җыярга да, бөтен авылыбыз. Bütün җирләр, кибетләр эшләп тора, мәчетләр эшләп тора, клублар эшләп тора, bütün җиребез матур безнең, bütün халык тырыша, безнең бердәмлек безнең авылда. Эшли белгән халык ялын да матур итеп үткәрә. Чара балалар чыгышы, Казаннан килгән артистларның бәйет мөнәҗәтләр укуы белән үрелеп барды. Бәйрәмдә Киров өлкәсе хакимияте вәкилләре дә катнашты. Наша страна и любой ее регион всегда были сильны своим единством, что несмотря на то, что в Кировской области проживает 100 национальностей, но у нас, слава богу, практически нет конфликтов на межнациональной почве, потому что все понимают, что все объединены единой общей целью, и мы объединены и общим стремлением делать добро. Юбилей чарасына кунаклар да күп кайткан иде. Без бүген көннән килдек. Баш муфти Семенан Талгат Харат Тарудин Харадан килдек Семенан тәбрик итәргә һәм дә үзебездән дә әлбәттә бу бик зур бәйрәм 180 ел. Әлбәттә мәчет әлхәмдүлилләh шөкер кешене берләштерә. Мин шушы авылда туып үстем. Аннан соң үземнең тормышым юлында инде туры килде китәргә Уфа шәһәренә. Анда инде белем алып мәчеттә Тукай мәчете, беренче мәркәз мәчетендә имам булып эшлим. Шуңар менә бу авылның, минем авылның тәэсире
бик зур дип уйлыйм шушы эшемдә. Мен Ясчалды шәһәреннән шушы бәйрәм өчен кайттым. Безнең авылыбыз булган, уңган диния бул. Киров өлкәсендә иң дини, иң бай, иң ишче авыл. Бу авыл белән аралашып яшибез, әме? Минем әнинең бер туган апасы шушы авылда яшәп вафат булды. Оныклар анда ниләр инде, тройротнилар, ниләр бар инде алар. 70-80 елны әгәр дә бу авылны күз алдына китерсәң, салам туга булган, юллар булмаган, агач тука булган дип әйттем мин. Ләкин шуңа карамастан, алар шушы юлларны ярап, атлар белән бүрәнәләр ташып, шушы мәчетне төзегәннәр. Менә аларның куәте, аларның кеше, татар халкының рухы мен шуннан килә. Менә иманыннан килә. Мен турда һәр вакытта әйтәм, халыкның кеше иманда. Бәйрәм өйлә намазы белән тамамланды. Көннең икенче яртысында Киров өлкәсе мөселманнары курылтайы узды. Бу хакта киләсе тапшыруларыбызда сөйләрбез. Гөлия Садыкова, Татарлар, Иске Пенәгәр авылы, Киров өлкәсе. Исәнмесез, эфирда татарлар тапшыруы, студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Киров өлкәсе мөселманнары курылтайы узды. Киров өлкәсендә 30-дан артык Аллах йорты эшләп килә. Иске Пенәгәр авылы мәчетенең 180 еллык юбилее хакында без узган тапшыруларыбызда сөйләгән идек инде. Шушы ук көндә авыл мәчетендә Киров өлкәсе мөселманнарының съезды да узды. Бу чарада безнең хәбәрчеләр дә катнашты. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Шара Коръән уку белән башланып китте. Курылтайга Киров өлкәсе хакимияте вәкилләре дә килгән иде. Әлеге уңайдан губернаторның котлау хаты да халыкка ирештерелде. Съезд өлкә мәчетләре имамнары катнашында узды. Бер генә мәчет инде Ржевский районда. Аллаға шөкер, хәзер мәчетебез бар. 20 жыл тула быел менә җыри мәчетне салганга. 20 жыл тула, Аллаға шөкер. Кешеләр, яшьләр дә җыри башлады, Аллаға шөкер. Менә әзрәк 5-6 кеше җыри димин. 2 жыл инде мулла булып тора, мәзин булып тордым 8 жыл. Мин үзем урташында хәзер 6 ел мулла булып торам. Хәзер вакытта безнең авылда әлхәмдүлилләһ шөкер дин ягыннан бик үсеш бар. Ни өчен дисәң, безнең хәзер балаларда укытылу бар, хатын-кызлар да укыталар, әлхәмдүлилләһ шөкер. И җомга намазларында да безнең үзебезнең авылда хәзер 60-тан артык ир-җегетләр йөри мәчеттә, яшьләр дә йөри башлады хәзер. Шулай итеп безнең ислам динен куәтләүдә бик күп тырышлык авыл халкында, Аллаға шөкер, бар. Хәзерге вакытта менә бүгенге көндә бездә 60 бала укыттылар, абыстайлар. Әлхәмдүлилләһ шөкер, аларга бик зур рәхмәт. Сасновка шәһәрендә шулай ук инде хәзерге көндә инде лагерьләр алып барыла. Анда инде 50-гә якын бала җыри бүгенге көндә. Шулай ук инде менә Пенәгәр авылында бик күп инде 60 бала лагерьгә җырды. Укучылар күп, ислам белән кызыксынучылар күп. Дин әһелләрен борчыган мәсьәләләр дә шактый. Барабыз никахларга, исем кушырга, шундый мәҗлесләр халыкны халык белән имамны тотыштыра торган мәҗлесләргә барабыз. Әмма дә ләкин ул мәҗлестә әбисе татарча белә, улы татарча, русча белә. Әмма дә ләкин оныгы инде аның инде татарчаны белми. Һәм инде нинди бага сөйләргә, булар ничек үгетләргә дигәндә, әлхәмдүлилләһ инде теге татарчасына, русчасына шулай дип әйтәбез. Әмма дә ләкин менә шушы тел мәсьәләсен әлбәттә инде менә мәчетләребездә күтәреп, әлхәмдүлилләһ менә татар автономиясе җитәкчелеге ярдәмендә китаплар да чыга. Аларны шушы балаларыбызга итеп, чөнки инде ул өйдә ниндидер бер тормыш теле генә түгел, хәтта үзен укый яза да белергә тиешле. Съезд барышында да бу проблемаларга кагылып үтелде. Эшләнәсе эшләр дин әһелләренә халык белән бергәлекне ныгыту бурычы куелды. Киров өлкәсендә дини белем бирүче уку йортларын булдыру, экстремизмга каршы көрәш юлларын хәл итү, иҗтимагый оешмалар белән бәйләнеш тудыру мәсьәләләре дә көн кадагында иде. Иң зур проблема, иң зур мөшкил әйберебез безнең шул, безнең кадрлар җитми. Кадрлар җитми. Әлхәмдүлилләһ, менә Киров өлкәсенә инде там бер яңа имамыбыз кайтты, Абдулла.
No күп кенә мәчетләргә менә Килмиздә имамнар җитмей. Мәчетләребездә имамнар җитмей. Шушы Киров өлкәсендә дә имамнарыбыз җитмей. Менә бүгенге көндә безнең тагын бер зур мәсьәлә бар. Ул мәсьәләне күтәреп чыгачакбыз шу съездда. Ул Аксакаллар шурасы. Менә ул мәсьәләне дә күтәреп, шул мәчетләр мәсьәләсе белән, зиратлар мәсьәләсе белән шу Аксакаллар шурасы йөрергә тиеш. Икенче тагын бик зур мәсьәләне күтәреп, ул хатын-кыз. Менә монда да күреп торасыз, хатын-кызлар бүгенге көндә ирләргә караганда күпкә актив. Иншалла, менә аларга да үзләренең оешмаларын оештырып, газет чыгарып, ничарып шул мәсьәләне дә күтәрәбез иншалла. Киров өлкәсендә 3 мөфтият бар, 30-дан артык мәчет, аларның күбесе әле теркәлү узмаган. Бүген бу мәсьәлә дә күтәрелеп чыкты. Мәчетләрдә әле документация юк иде. Әле бу хәлнең күтәрелгәне юк иде. Хәзер инде менә ничек регистрация үтәргә, шушы уставны ничек дип эшләргә, инде без киңәшләшәбез правительство җитәкчеләр белән инде. Дәүләт җитәкчеләр белән киңәшләшәбез. Һәм инде ничектер уртак бер уставка так устав эшли алмыйбыз. Шуңа күрә инде менә монда бер типовой устав инде хәзер эшләнде. Әлхәмдулилlah инде җитәкчеләр дә моңа инде килештеләр инде. Әзерләнгән уставлар танышу өчен һәрбер мәчет имамнарына таратылды. 30 сентябрьгә кадәр тәгаенләргә дигән фикергә киленде. Шулай ук курылтай барышында дин әһелләре үзләрендә оештырылган чаралар белән таныштырып үттеләр. Нәтиҗәле эш алымнары хакында әңгәмә алып барылды. Курылтай Иске Пенәгәр авылы мәчете каршында оештырылган дини рухтагы концерт белән тәмамланды. Гөлия Садыкова, Татарлар, Киров өлкәсе, Иске Пенәгәр авылы. Исәнмесез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Студияда мин Эльвира. Иске Пенәгәр авылы тарихы. Юлыбыз Киров өлкәсенә төште. Гөлия Садыкова репортажы. Киров өлкәсе Нократ Аланы районында 2 Пенәгәр авылы бар. Берсе Иске, икенчесе Яңа Пенәгәр дип атала. Аларга нигез моннан 250-300 еллар элек салынган. Бүген без сезне шул салаларның берсе Иске Пенәгәргә алып барырбыз. Авыл тарихы, аның күркәм кешеләре белән таныштырырбыз. Хәбәрчебез Гөлия Садыкова әзерләгән видеоязманы карыйк. Көн генә авыл күренешен тау өстеннән биектән күзәтергә яратмый икән, бигрәк тә татар салаларын. Гаҗәеп манзара ачыламыннан, бар да уч төбендәге кебек. Матур төзек йортлар, күкләргә ашып утыручы мәчет манарасы, офык шиге. Киров өлкәсендә бүген 40-ка якын татар авылы исәпләнә. Бу төбәктә 60 мең милләттәшебез гомер кичерә. Төп татарларның яшәүләре безнең Нократ Аланы районында, Нократ шәһәрендә, Малмыр районында һәм Килмиздә, Уржум, Слободской, Кировта, бик аз Кировның үзендә генә 5000 татар яши. Без хәзер Нократ Аланы районына караган салаларның берсе Иске Пенәгәрдә. Иң элек аның тарихын барлап алыйк. Пенәгәр авылы моннан 360 ел элек барлыкка килә. Элек монда урман була. Менә шушында беренче Пияр исемле гаилә килеп урнаша. Булар милләтләре буенча мари халыклар булалар. Менә шулар монда килгәч инде. Монда агачларны кисәләр. Пияр һәм агач төпләре калган пин сүзеннән килеп чыга монда. Пинигер сүзе. Анда башта хәрефләрендә үзгәрешләр буланды. Пинигер, Пенәгәр, шундый. Соңда калган Пинигер дип. Иске Пенәгәр үзе дә 19-нчы йөздә зур авыл булган. 1886 ел архив материалларына караганда, авылда 140 хуҗалык булып, 722 кеше яшәгән. Бүгенге көндә безнең авылда 1334 халык яши. Безнең авыл советына 2 төбәк керә инде. Иске Пенәгәр авылы һәм Нурминка, поселок Нурминка дип атала. Хәзерге көндә бездә 2 авылга 433 хуҗалык бар. Үзебезнең менә шушы авылыбызның Иске Пенәгәр авылында 396 хуҗалык. Монда самый главный менә центральный урам бар инде, аның узынлыгы где-то 2 километр ярым. Бар анда Заречный урамы, Садовый урамы икәү, так школьный урамы, Полевая урамы, так молодежная. Барлыгы 9 урамлы сала. Халкы да бай, матур яши. Иске Пенәгәрне элегрәк 2нче Мәскәү дип тә йөрткәннәр. 20 еллар буена сәүдәгәрләр авылы булып торган ул. Бүген дә әлеге кәсеп белән шөгыльләнүчеләр юк түгел.
Күпчелеге итек белән шөгыльләнүчеләр бар, мал кош чебеш тотучылар бар. Һәм бездә Кукмара якын бит инде безгә, Татарстан, металл заводы заводында бик күп эшләүчеләр. Садик, мәктәп, авыл советы. Пекарня да бар бездә, кибетләр. Аллага шөкер, эш урыннары бар. Халык бик тырыш булганда бит ул тормыш бара. Иске Пенәгәр дини авыл булуы белән дә билгеле. Мәчет анда 1835 елда төзелә һәм шул гомердән бирле авыл халкына игелекле хезмәт күрсәтә. Иске Пенәгәрнең чын татар авылы булып көн итүендә мәктәпнең дә өлеше зур. Безнең Иске Пенәгәр мәктәбендә татар теле 1 класстан 11 класска кадәр элек булган иде. Ләкин хәзерге көндә безнең 2 класстан башлангычларда, 4 классларда 1 сәгать әдәбият укытыла, татар теле укытылмый. 5 сыйныфтан алып 9 сыйныфка кадәр 1 сәгать татар теле һәм 1 сәгать әдәбият укытыла. 10-11 сыйныфларда кызганыч юк. Ләкин шуңа да карамастан без өстәмә укучылар белән шөгыльләнәбез һәм Казанда барган олимпиада, татар олимпиадасында катнашып, инде 1998 елдан бирле шушы көнгә кадәр гел катнашып, җиңеп барабыз, җиңүләр яулыйбыз. Әле мин бер көнне санап утырдым, 23 призлы һәм җиңүле урыннар яулаганбыз икән. Булсын дип эшләгәндә уңыш та гел янда йөри шул. Яңаны төзи, искене кадерләп саклый да беләләр бу авылда. Саланың тарихи, 1 гасырдан артык вакыйгалар шаһиты булган йортлары да сакланып калган. Инде борынгыдан килгән, борынгы кемнәндер кайсыдыр бойлардан сатып алынган өйдиләр. Оннан соң инде хәзергечә ремонтладылар, иптәшем һәм туганнары бергәләп. Иске Пенәгәр авылы халкы яши белеп яши, матур итеп гөлләргә күмелеп. Менә бу чәчәкле йорттан да без булай гына узып китә алмадык. Аның хуҗабикәсе белән күрешеп, сөйләшеп тә алдык. Үзем бу авылныкка монда килен булып мендем, 21 ел булды. Чәчәкләрне ел саен үстерәбез инде, кызым булыша. Сулар сибешергә. Үзем чәчәкләрне бик яратам. Өемдә дә зур гөлләр бар. Тырышабыз инде. Җәй көне матурлык тели. Күңеле белән матурлыкка омтылып яши белүчеләр үзләре дә соклану хисләре уята. Менә бу авыл халкы кебек. Гөлия Садыкова, Татарлар, Иске Пенәгәр авылы, Киров өлкәсе. Акыллы дошманнан курыкма, ахмак дусларыңнан курык ди халык. Әйләнә тирәбездә яхшы кешеләр генә булсын иде. Сау булыгыз.